Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ушбу дөньяларны, ушбу галәмнәрне юктан бар кылган Раббыбыз Аллаһ субхана ва таалагә иксез-чиксез хәмд сәнәләребез, шөкранәләребез булса ярар иде. Һәм дә Раббыбыз тарафыннан галәмнәргә рәхмәт булып җибәрелмеш сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түрләреннән чыгып торган салават шәрифәләребез ирешсә ярар иде. Әлхәмдүлилләһ, янә Аллаһ Тәгалә хәерле көннәрдә Сәйидул Әйям, җомга көннәрендә мәчетләрдә безгә җыелышырга рөхсәт итте. Инде Аллаһ Тәгаләгә кат-кат шөкерләребез ирешсә ярар иде. Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәммәбезгә шушында килүләребез сәбәпле һәрбер адымнарыбыз саен кылынган кимчелек гөнаһ хаталарыбызны ярлыкасын һәм дә шул ук адымнарыбыз саен Аллаһ Субхана ва Тәгалә безнең кат-кат инде изгелекләребезне арттырсын иншаллаһ. Хөрмәтле мөселманнар, хөрмәтле дин кардәшләрем, инде җомгада бүген иншалла без сезнең белән шулай ук инде Коръәннән булган аятларны карап узырбыз һәм дә инде шулай ук ахырдан инде берничә хәдис белән гадәттә инде Әдәбул Муфрадтан дәвам итәбез, хәдисләрне сөйләп китербез иншалла. Укып киткән аят кәримдә, аяти кәримдә Аллаһ Тәгалә Анкабут сурасының 45-нче аятында әйтә: "Астаизу билла утлу ма ухия иләйкә минәл китаби ва акимис салах, иннас салата танһа анил фахшаи вал мункар, валлаху я'ламу ма таснаун." Аллаһ Тәгалә башында әйтә: "Утлу ма ухия иләйкә." Утлу укы дигәнне аңлата. Ягъни я хабибым, я расулым, укы ди. Ма ухия иләйкә минәл китаб. Сиңа китаптан иңдерелгән әйберләрне укы, ягъни Коръәни Кәримне укы. Монда әмер килә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә карата, һәм дә әмер аңа килгән кебек гомуми бөтен мусульманнарга да пәйгамбәребезнең өммәтеннән булган һәрбер кешегә кагыла. Укыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни монда мәгънә һәрбер мусульманга Коръәни Кәримне укыгыз ди. Укыгыз, утлу, монда галимнәр инде ике мәгънә китерәләр. Беренчесе без китергәнчә укыгыз дигәнне аңлата, икенчесе исә ул да булса иярегез, иттабиу. Иярегез шушы Коръәни Кәримдә бирелгән әйберләргә иңдерелгән, башка аятләрдә дә моны ачыклап китә торган аятлар бар. Иттабиу ма унзила иләйкә мин раббик. Синең Раббыңнан иңдерелгән, җибәрелмеш әйберләргә ияр. Нинди рәвештә иярергә? Монда инде теге сыныры куелмаганга күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен китапка иярегез ди. Ягъни тулысынча килгән шәръи бөтен әмерләргә иярегез. Һәм дә шулай ук һәр тарафыгыз белән иярегез. Булсын тышкы кыяфәтегез, булсын гыйбадәт мәсьәләләрегез, эш булсын, яшәешегез булсын, ни генә булмасын, һәр тарафыгыз белән тулысынча Коръәни Кәримгә иярегез. Шулай ук Коръәни Кәримдә һәрбер әйбер җыентыклап ачыклап бирмәгәнгә күрә, Коръәни Кәримне кем безгә ачыклап бирде? Кем безгә үзенең тормышы белән Коръәнне күрсәтте? Айша радияллаһу анһудан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хакында сорагач, нәрсә диде ул? Тулысынча Коръән диде. Әдәбе, әхлакы, ягъни тулысынча Коръәнне ничек яшәргә, ни рәвештә аңларга икәнен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күрсәтте. Шуңа күрә Коръәнгә иярү ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямгә иярү. Без аңа иярергә тиеш. Шул кыяфәттә булырга тиешбез һәрберебез. Утлу ма ухия иләйкә мин раббик, шулай ук башка аятта шушы мәгънәдә килә, укы Раббыңнан сиңа иңдерелгән әйберләрне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әмер ителде, әмер ителенде нәрсә белән? Коръән уку белән һәм дә Коръәнгә иярү белән. Шулай ук әмер безгә дә кагыла, без укырга тиеш аны һәм дә иярергә тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәнгә иярегез ди. Аллаһ Тәгалә әйтми, Америка халкына булсын, Европа халкына иярегез дими. Коръәнгә иярегез ди. Һәм дә аның күрсәткече буларак Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иярегез ди. Без бүгенге көндә бер тарафтан Американы яратмыйбыз дибез, Европасын яратмыйбыз дисәк тә, ягъни алар безнең дошман икәнлекләрен аңлыйбыз. Әмма безнең ул дошманлык аларга карата телебездә генә кала. Шикләнәбез шуның белән. Алар безнең дошман, недружественная страна дип бүген әйтелә. Әмма дошманлыклары инде мусульман дөньясына булсын, безгә карата инде дошманлыклары ап-ачык. Аңа карамастан тел дә бар, әмма яшәешебездә тулысынча аларга ошарга тырышабыз. Киенеп йөрүебез, кыяфәтебез алар кебек. Яшәешебез, өйдәге әйберләребез, модасы булсын, бөтен әйбер аларга охшаш. Мусульман кыяфәтеннән оялабыз, дошман кыяфәтендә йөрергә оялмыйбыз. Аларның культурасы белән, аларның мәдәниятләре белән яшәргә оялмыйбыз. Үзебезнең мәдәниятебездән оялабыз. Бу мисал ни кебек, хөрмәтле дин кардәшләрем, инде кино, сугыш киноларын караган һәрберебез Бөек Ватан сугышлары хакында караган кинолардан фашистларның шушы киенгән киемнәрен һәрберебез беләбез. Шушы серый төстә булган инде киемнәре фашистский свастикалар белән. Ул киемнәрне беләбез, күреп һәрберебез беләбез. Күпме безнең әби-бабайларыбызны кырдылар. Күпме дошманлык күрсәттеләр, безнең ватаныбызны яулап алырга тырыштылар. Безнең аларга карата дошманлыгыбыз бар икән, акыллы икән без, һәм дә аларның дошманлыкларын безгә аңлыйбыз икән, берәр акыллы кеше бүген шушы фашистский кием киеп урамда чыгырмы урамга? Эшенә барырмы шул киемне киеп? Өендә киеп йөрерме шул киемне, дошман киемен? Иртәгә үк шул ук киеп баруы белән тотып алачаклар әле. Беребез дә әле киергә дә теләмибез. Чөнки беләбез аларның дошман икәнлекләрен. Әмма Европасын, Американы дошман дибез, кыяфәтебез тулысынча аларныкы кебек. Яшәешебез аларныкы кебек. Бөтен әйбер аларныкы кебек. Һәр тарафыбыз аларга охшаш. Гади халыкны, гомумән әйткәндә, бүгенге көндә без Америкага барсак, гади халыкыбыз алар аның чит илдән икәнен дә аңламыйчаклар. Башка дин әһеле икәнен дә аңламыйчаклар. Кыяфәт шул ук чөнки. Әй, мин болай барсам, кертмәсләр дә инде, әлхәмдүлилләһ, кертмәсеннәр дә. Кирәге дә юк. Әмма менә башка гади халыкка карасак, хөрмәтле дин кардәшләрем, шушындый кыяфәт белән һәрберебез аларга охшаш. Шуңа күрә мин кат-кат, хөрмәтле җәмәгать, җомгаларда да аңлатам. Тышкы кыяфәтегез җомгага булса да, ичмасам, тырышыгыз әкренләп сөннәти киемнәр киергә, киң киемнәр киегез, ак киемнәр киергә тырышыгыз. Хаҗга күбегез, хаҗга барып кайтучыларның киемнәре бар, хаҗдан алып кайткан, тузан җыеп ята торган өйдә. Аларны киегез, әйме Зөлфикар хәзрәтләре. Шуңа күрә кыяфәтебезне җомгага булса да әкренләп үзгәртә башлыйк. Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте килә. Алар Аллаһның дошманнары икәнен беләбез, Аллаһ дошманы кебек киенәбез. Аннары Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен көтеп утырабыз. Аллаһ Тәгалә ярдәм итәр миңа хәзер дип. Сезнең малаегыз сезгә охшамаган, яратмаган берәр дошманыгыз бар икән, малаегыз ул кеше кебек киенеп йөрсә, ул малаегызны яратырсызмы икән шулай киенеп йөрү өчен? Юкмы? Беребез дә яратмаячак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә безнең аларга охшаш икәнлеген яратмый. Инналлаһа бариун минәл мушрикин. Аллаһ Тәгалә баридер. Аллаһ Тәгалә мушрикләрдән мохтаҗ түгелдер. Аллаһ Тәгалә ерактыр мохтаҗлыктан аларга карата. Без дә мусульманнар шундый булырга тиеш. Аларның культуралары бездән читтә булырга тиеш. Шуңа күрә сакал хакында да кат-кат әйтәм. Теге сезне түбәнсетер өчен, ничектер монда кешемне кемнедер аска төшерер өчен әйтмим, чөнки бу безнең кыяфәтебез, мусульманнар кыяфәте. Башларыбызны каплыйк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Түбәтәй киергә иренәсез икән, ичмасам кул яулыгы булса да, кул яулыгы киеп башыгызга каплап куегыз. Кыяфәтебез мусульман булсын. Оялмыйк үзебезнең мусульман булуыбыздан. Алар бит үзләренең шушы фахишәлекләреннән, түбән дәрәҗәдә золым кылулыкларыннан, залимлыкларыннан оялмыйлар бит. Без ни өчен шушы пәк булган, күркәм дөньяга гыйлем китергән, чисталык, әдәп, әхлак китергән динебездән оялабыз? Үзебезнең мусульман булуыбыздан оялабыз. Оялмыйк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Җомгаларга булса да кыяфәтләребезне үзгәртеп килергә тырышыйк. Бер символ, мисал гына итеп әйтәм, хөрмәтле җәмәгать, алар безнең зәмзәм суын яратмыйлар. Чынлап та Европа, Америкада ул зәмзәм суына караш башкачарак. Һәм дә алар аны яратмыйлар мусульманнарның суы дип. Алар безнең суны яратмыйлар, зәмзәм суын файдалы булган. Без исә аларның зыянлы булган Кока-Колаларын гыл-гыл-гыл-гыл көне буе эчеп утырабыз. Бу бер символ мисал гына, хөрмәтле дин кардәшләрем. Шуңа күрә үзебезнең нинди тарафта икәнлегебезне без ап-ачык Аллаһ каршында күрсәтергә тиеш. Тирә-юнебездән оялмаска кирәк мусульман икәнлегебез, кыяфәтебез дә мусульманча булса, без гөнаһ кылыр алдыннан кешеләр арасында кат-кат уйланачакбыз. Чөнки ни диячәкләр? Мусульман кылды диячәкләр берәр. Сүз әйткәнче дә уйланасың сүз әйткәнче. Бу безне бит әле гөнаһтан да саклый. Сакалыбыз, мусульман кыяфәтебез безне гөнаһ кылудан саклый кешеләр арасында да. Файда өстендә файда. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, үзгәртик әз генә кыяфәтләребезне. Шулай ук Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә: "Утлу ма ухия иләйка минәл китаби ва акимис салах", намазларыгызны укыгыз ди. "Иннас салата танһа анил фахшаи вал мункар". Намаз начарлык кылу, фахшәлектән, ягъни зина кылудан һәм дә мункар бөтен начарлыклардан тыя. Бу үзе бер аерым бер тема, моны башка җомгаларда иншалла сөйләп китербез. Чынлап та намаз кылучы хөрмәтле җәмәгать, хакыйкый рәвештә тәһарәтләрен алып намазга бирешеп укыган кеше Аллаһ Тәгалә начарлыктан тыя. Вәлә зикруллаһи әкбәр, Аллаһ Тәгаләнең зикре бөектер, Аллаһ Тәгаләне зикр итегез. Аллаһ Тәгалә әйтә, зикр кылыгыз, һәм дә мин сезне зикр итермен ди. Ягъни безнең зикр кылуыбызны Аллаһ Тәгалә бөек әйбер әйтә. Аллаһ Тәгалә безне тагын зикр итүе бу тагын да бөегрәк әйбер. Әзкуруни әзкуркум. Сез мине зикр итсәгез, мин дә сезне зикр итермен ди. Аллаһ Тәгаләнең зикре безне зикр итү тагын да бөегрәк бер әйбер. Аллаһ Тәгаләне зикр итергә онытмыйк, тәсбихларыбызны алып инде төрле зикерләр әйтергә. Валлаһу я'ламу ма таснаун, Аллаһ Тәгалә сезнең ни кылган гамәлләрегезне һәрбер әйберне белә. Утлу укуга кайтыйк, хөрмәтле җәмәгать, Коръәнне укырга кирәк. Рамазан ае үтте дип инде Коръәни Кәримне онытмыйк. Һәрберебез иң әүвәл инде Коръәнне укырга өйрәнергә тиеш. Аннары инде моның өстендә эшләргә кирәк, тизрәк укырга. Аннары тәлим, тәҗвид белән тырышып укырга. Ятларга. Әйе, бөтенләй ятлап хифзыңны бөтенләй ятлап чыкмасаң да Коръәнне һәрбер мусульман инде ятларга тиеш, сүрәләр намазда укырга. Аның белән генә туктамаска, кул хуала фәләк нас белән генә. Һаман шул кул хуала фәләк нас намазыбызда. Арттырырга кирәк сүрәләрне, ятларга кирәк. Һәм дә яңа ятлаганнарны әле яңартып та торырга кирәк. Онытыла бит. Онытылып тора, хөрмәтле дин кардәшләрем. Тиз китә кабатлап тормасаң. Чыга да китә. Шуңа күрә без аны кабатлап торырга тиешбез. Яңартып торырга тиешбез. Укып күрсәтә әле дисең кайберсенә, оялып, я хәзрәт, оялам укырга. Намазда укыйм инде, но синең каршыңда оялам. Я минем каршымда оялу ни, Аллаһ каршында оялмыйлар. Раббыбыз бар, Аллаһ Тәгалә каршында без бит намазда Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәбез. Сөйләшергә чыгабыз Аллаһ каршында. Аллаһ Тәгалә каршында, ягъни ничек булса да укырга ярый, синең каршыңда хәзрәт оялам укырга. Aslında без бит Аллаһ Тәгалә каршында укыр өчен әзерләнәбез. Монда оялу булырга тиеш түгел. Дөрес итеп укырга кирәк. Һәрбер хәрефне чыгарырга кирәк, дөрес итеп әйтергә кирәк. Теге балалар дөрес сөйләшми итергән балаларны әти-әниләр кешеләр алдында матур сөйләшсен дип нәрсә эшлиләр? Логопедка илтеп куялар тиз генә. Балам өйрәнсен дөрес итеп Р хәрефен әйтсен, Л хәрефләрен, хәрефләрне дөрес әйтсен дип, дөнья өчен кешеләр алдында матур сөйләшсен өчен баланы логопедка илтәбез. Аллаһ каршында матур итеп Коръәнне укысын дип, Коръән өйрәнергә илтмибез. Ягъни кешеләр арасында оялабыз, Аллаһ каршында оялмыйбыз. Олыларга да кагыла, хөрмәтле дин кардәшләрем. Аллаһ каршында да без шушы теге мин көлеп әйтмим кешеләрдән р әйтә белмәгән кешеләрдән. Без менә Аллаһ каршында да шушы р әйтә белмәгән кешеләр кебек булырга тиеш түгел. Дөрес итеп әйтергә тиеш һәрбер хәрефне, һәрберебез Аллаһ каршында. Чөнки менә бу р әйтә белмәгән кешеләр логопедлар белән эшли-эшли, инде р хәрефен дә матур итеп әйтә башлыйлар. Һәм дә бер кимчелекләре юк була. Бездә шулай ук Коръән өстендә эшләргә тиеш. Һәрбер хәреф үз урыныннан чыгарга тиеш. Коръән укырганда тәҗвид белән укырга кирәк, кабатлап торырга кирәк. Онытыла, 10 ел элек ук ятлаганнар, 20 ел элек ятлаганнар онытыла. Өйләребездә обойларны яңартып торган кебек, ремонтларыбызны яңартып торган кебек, Коръәнне дә яңартып торырга кирәк. Һәм дә укырга, хөрмәтле дин кардәшләр. Коръән укымыйбыз икән, бу гаепле гамәл. Гаепле гамәл, Аллаһ Тәгаләнең китабын укымыйсың икән. Бер сорау гына бирәм, җавап таләп итмим. Хөрмәтле җәмәгать, дөньяда берәр китап язучы бармы? Үз китабын яза, аннары ул китабын кешеләргә тапшырып, һәрбер укыган сүз өчен әле акча биреп торучы, шундый язучы бармы бу дөньяда? Юк андый язучы. Киресенчә, аның китабын сатып алып, акча бирәбез. Ул акча эшли. Аллаһ Тәгалә исә Коръәни Кәримне иңдерде. Коръәни Кәримне пәйгамбәр аша, сәхабәләр аша таратылды. Мусхафларга язылды. Күп очракта әле ул мусхафларны безгә бүләк итәләр. Бүләк бушка мусхафы да килеп җитә. Әле шуны укыган өчен дә Аллаһ Тәгалә савабын бирәм ди. Мән кара харфан мин китабиллаһи фалаху бихи хасана. Кемдә кем Курани Кәримнән бер хәреф укыса, аңарга савап, һәрбер савап унга тапкырлана, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәрбер хәреф Аллаһ Тәгалә иңдерде, бирде, әле савабын да биреп тора шушы укыган өчен. Без файдасын алабыз, савабын алабыз. Һәм дә изгелек кылабыз, һәм дә садака да бу, хөрмәтле дин кардәшләрем. Садака. Ни өчен садака? Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисләрендә моның хакында әйтә. Безгә инде э, хәдисләрдән килгәндә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Куллу ма'руфин садака." Һәрбер изгелек садакадыр. Һәрбер кылган изгелегебез садака. Садака, хөрмәтле дин кардәшләрем, монда бу хадис пәйгамбәребезнең теге күп мәгънәгә ия булган кыска хадис була торып та, олы мәгънәгә ия булган бер хадисләрдән. Пәйгамбәребез әйтә бит, миңа өйрәтелде, ә миңа бирелде шушындый сыйфат ди, әз сүз белән генә күп мәгънәләр җиткезү. Андый хәдисләр күп пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ла тагдаб, ачуланма. Монсы исә куллу ма'руфин садакатун. Кыска бер хәдис, әмма ма'руф, һәрбер изгелек, нинди генә изгелек булмасын, башыгызга нинди генә изгелек килмәсен, болар һәрберсе садака ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Садака безнең аңлаешыбызда теге нәрсәнедер тапшыру дип уйлыйбыз. Акча бирү, әйбер бирү кебек кенә. Әмма садака бир, кылу Бу исә ихлас рәвештә самими Аллаһ Тәгалә юлында Аллаһ ризалыгы өчен нәрсәдер эшләү. Бу да садака. Моны алга таба ачыклап килә торган шушы хәдисне тагын да ачыклап килә торган башка хәдисләр бар. Инде Абу Муса ибн Абдулла радияллаһу анһудан килгән хәдис шәрифтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Галя кулли муслимин садакатун." Һәрбер мөселман өстенә садака йөкләнгәндер ди. Ваҗибтер, һәрбер мөселман садака бирергә тиеш. Һәрбер мөселман. Бирергә димик, бында исә аңлашу кылырга диек. Һәрбер мөселман садака кылырга тиеш. Ни өчен кылырга дип алга таба аңлап китәбез. Һәм дә сәхабәләр аптырап сорыйлар, я Расулуллаһ ди, һә бит әмер килде. Һәрберсе һәрбер мөселман садака бирергә тиеш дип, сәхабәләр аңлыйлар, матди яктан садака бирергә тиеш дип аңлыйлар. Сорыйлар, фә илләм яҗид. Я Расулуллаһ, әгәр дә мөмкинчелеге юк икән бирергә, нишләргә ул очракта? Фәятамилу биядәйхи фәянфәу нәфсәһу ва ятасаддак. Ул очракта үзенең куллары белән берәр нәрсә эшләсен ди. Берәр эш эшләсен, аның белән үзенең нәфсенә файда алыр, ягъни зарплатасын алыр, акчасын алыр һәм дә башкаларга да тасаддак кылыр, ягъни садака бирер. Ягъни бирергә әйбере булмаса, мал ягыннан булса да, ул вакытта кулы белән эшләсен, алган акчасы белән үзенә дә файда булыр, башкаларга да файда китерер. Сәхабәләр сорыйлар, Я Расулуллаһ, фа ин ләм ястатыйъ, быны булдыра алмаса, әү ләм яфъаль, яки быны кылмаса, ул очракта, Калә фәюину зәл хаҗәтил мәлһуф. Ул очракта аңарга мохтаҗ булган, файдасы кирәк булган кешегә файда китерер. Ягъни сәхабәләр бит инде хәзер аңладылар ваҗиб икәнлеген. Акча юк икән бирергә, мал яктан бирергә әйбер юк икән, ул очракта нишләргә? Аллаһ Тәгалә барыбер юлын бирә. Монда нинди юл күрсәтелә сәхабә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тарафыннан? Ул очракта мохтаҗ булган кешегә ярдәм итсен. Хәтта ки бәлки ул кешенең акчасы бардыр, ул синең акчаңа мохтаҗ түгелдер, садака бирүеңә, әмма синеңә мохтаҗ, синең ярдәмең кирәк аңарга. Чит яктан бер килгән кеше, мәсәлән, телефонының зарядкасы сүнгән, югалып калды, нәр кая барырга белми. Мохтаҗ сиңа юл күрсәтергә. Менә синең аңарга барып юлын күрсәтүең дә хәтта ки бу да садака синең өчен. Син садака тапшырган кебек буласың. Яки акчасы бар, малы бар, садакаң кирәкми, акыл өйрәтергә кирәк. Берәр совет кирәк кешегә. Син аңа бер акыл өйрәтәсең. Шушылай кылсаң хәерлерәк була дисең. Тәҗрибәң була сәбәпле аңарга яхшырак юлны күрсәтәсең. Бу да садака, хөрмәтле дин кардәшләр. Моның белән туктамый, сахабалар сорыйлар, я Расулуллаһ, буны да кылмаса ди. Фаямуру бил хайри ва ямуру бил маъруф. Ул вакытта яхшылыкка чакырсын һәм дә изге гамәлләр кылырга чакырсын ди. Башка риваятта ва янһа анил мункар, шулай ук начарлыктан тыйсын. Бу да садака. Яхшылыкка чакырасың, начарлыктан тыю, бу да садака. Сахабалар тагын сорыйлар, буны да булдырмасаң, моны да кылмасаң ди, ул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, фәюмсик ани шәрри фә иннәһу ләһу садака. Ул вакыт, ул чакта үзеңнең начарлыгыңнан, үзеңнең начарлыгыңны тот, ягъни синең зыяның башкаларга тимәсен. Бу да сиңа садака. Һә, бүген бар кешеләр, хөрмәтле дин кардәшләрем, үзләрен башка кешеләрнең зарарыннан саклыйлар. Тулысынча инде саклап торалар үзләрен башкаларның зарарыннан, әмма үзләренең зарарлары башкаларга бар икәнен аңламыйлар. Башкаларга туктаусыз зарар китереп яшиләр, әмма үзләрен саклыйлар. Кешеләр белән саклыйлармы, башка юл белән. Мусульманның төп вазифасы үзеңнең шәрреңнән. Мусульман нәрсә дияргә тиеш? Я Раббым, мин шундый түбән кеше инде. Телемнән дә шәр чыгарга мөмкин, кулларым да начарлык кылырга мөмкин, күзләрем белән дә начарлык кылырга мөмкин. Шушы начарлыкларымнан башкаларны сакла дип дога кылырга кирәк. Мусульман уйланырга тиеш, ничек башкага зыян китермим дип. Әйтәм бит, хөрмәтле җәмәгать, кешеләргә файда китерә алмасак, ичмасам башкаларга зыян китермик. Файда китерә алмыйбыз икән, башкаларга зыян китермик, хөрмәтле дин кардәшләрем. Алга таба башка хәдистә, шулай ук Абу Зар радияллаһу анһудан килгән хәдис шәрифендә, инде вакытны озын айтмасын өчен инде күбрәк тәрҗемәсен китерәм. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорый, әюл амали афдалу, нинди амал хәерлерәктер? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иманун биллаһи ва җиһадун фи сабилиллаһ. Иң хәерле гамәлләрегездән Аллаһ Тәгаләгә ышану, иман китерү Аллаһ Тәгаләгә һәм дә Аллаһ Тәгалә юлында көрәшү, җиһад кылу. Җиһад, хөрмәтле җәмәгать, ул теге кылыч тотып кына кирәкме, кирәк түгелме, теге автомат тотып кирәкмәгән җирләрдә йөгереп йөрүне аңлатмый. Җиһад әйе вакытың җитсә, чакырыла икән галимнәр тарафыбыздан сакларга ватаныбызны, ислам дөньясын. Бу вакытта әлбәттә бу бөек мәсьәләләрдән инде ватаныбызны сакларга һәрберебез әзер булырга тиеш, һәр вакыт җаны белән, тәне белән дин мәсьәләләрен сакларга. Әмма инде җиһад буның белән генә чикләнергә тиеш түгел аңлаешыбызда. Җиһад ул шулай ук Аллаһ юлында җанлы рәвештә Аллаһ Тәгаләнең динен яшәү, җаның белән динне яшәү. Вә җанлы рәвештә җәһд кылып, җанлы рәвештә динне яшәтү, башкаларга җиткезү, аңлату башкаларга. Үзең яшисең дин белән һәм дә динне тырышып таратырга тырышасың. Җиһад, гаиләңдә җиһад, хатының белән яшәүдә, бу да җиһад, хөрмәтле җәмәгать. Галимнәр әйтәләр бит, хатының белән идарә итү, дәүләт белән идарә итүдән авыррак. Чынлап та дәүләт белән идарә иткәндә синең ярдәмчеләрең бар, башкалары бар, идарә итәләр. Хатының белән идарә итү күпкә авыррак. Чөнки бер яктан берәй бер тели кайтарып биргәч, "Юк, мин моны теләмим бит инде, мин аны кичә теләгән идем. Бүген миңа башкасы кирәк." Ягъни аларның теге күңелләре уйнап тора бит, менә шушында сабыр итеп калу. Шушында үзеңне йомшак итеп күрсәтү, бу да җиһад, хөрмәтле җәмәгать. Теге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бит, иң хәерлегез хиярукум линисайкум, иң хәерлегез хатыннарыгыз каршында хәерле булганнарыгыз, иң хәерле булганнарыгыз. Ни өчен әйтә шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям? Чөнки без кешеләр арасында төрле кыяфәтләрдә килеп басырга мөмкин. Әмма чын йөзебезне без өйдә күрсәтәбез, хатыннарыбыз каршында. Өйдә без нинди кыяфәттә генә йөрибез, трусыйда да йөрибез, нәрсә генә эшләмибез хатын каршында, сөйләшүләребез. Менә ничек хатының каршында үзеңне тотасың икән, менә чын сыйфатың синең шунда чагыла. Хатының каршында син әдәпле икән, йомшак икән, күркәм сүзле икән, күркәм йомшак телле икән, димәк ки син хәерле кеше. Хатының каршында моны булдырмыйсың икән, димәк ки хәерең әзрәк. Менә бу да җихад, хөрмәтле җәмәгать. Өебездә дә әдәпле, әхлаклы хатыннарыбыз каршында без үзебезне тотарга тиеш. Бу теге Пәйгамбәребез туктаусыз теге подкаблучник булырга дип өйрәтә дигән сүз түгел. Аллаһ Тәгалә бездән таләп итә хатыннарыбызга карата йомшак булу, хөрмәт күрсәтү. Бу сөннәт, хөрмәтле дин кардәшләрем. Сөннәт теге намаз уку гына түгел, шушы мөнәсәбәт, гаиләдәге мөнәсәбәтләр, кеше арасындагы мөнәсәбәтләр дә бу бөек сөннәтләребездән. Шуңа боларны да онытмыйк. Шушыны җавап бирә һәм дә дәвамында сорый Абу Зар радияллаһу анһу, колның азат итүенең иң хәерлесе нинди дип сорый. Хәзерге заманда кол юк исә, монда инде мисал итеп мал ягыннан да китереп була. Колның ниндисен хәерле тапшыруы хәерлерәк? Нәрсә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иң кыйммәтлесе, ягъни бәясе ягыннан иң кыйммәтлесе булганы һәм дә хуҗасы каршында иң сыйфатлысы булганы ди. Бу мал ягыннан да карата садака биргәндә, хөрмәтле җәмәгать, иң хәерлесен бирергә тырышырга кирәк. Иң кыйммәтлесен, иң хәерлесен. Бу зәкят вакытларында туры килергә мөмкин. Кеше кайбер чакта малыннан да, саткан әйберләреннән дә зәкят бирергә мөмкин. Мал була, ай, шушы ризык буларак та тапшыра ала зәкятен. Әмма зәкятны тапшырганда теге срогы чыгып бара торган әйберләрне тапшырырга кирәкми. Иң хәерлесен арасыннан бирергә кирәк. Алайса кайбер чакта зәкят бирәм дип, моның срогы чыгып бара инде, мохтаҗларга моны бирсәң дә ярый дип тапшыру, аннары савап көтеп утыра Аллаһ каршында. Яни шуңа күрә иң хәерлесен тапшырырга кирәк. Һәм дә сорый Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә моны булдырмаса ди. Ягъни колы булмаса, ризыгы малы булмаса бирергә, ул вакытта иң хәерлесен бирә алмаса нишләргә тиеш? Ул вакытта ди мохтаҗ булган кешегә ярдәм итсен һәм дә шулай ук бер әйбере булмаган кешегә мал бирсен һәм дә аның ярдәмендә мохтаҗ булган кешегә мохтаҗга ярдәм итсен. Һәм дә шулай ук инде моны да эшләмәсә, ул вакытта үзенең зыяныннан башкаларын сакласын һәм дә бу аның өчен шулай ук садакадыр. Һәм дә башка хадис, моның мәгънәсен генә китерәм, хөрмәтле дин кардәшләрем. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән шулай ук Абу Зар радияллаһу анһу китерә бу хадисне. Мискиннәр киләләр Пәйгамбәребез кырыена. Я Расулуллаһ диләр. Маллары, акчалары булмаган фәкыйрьләр киләләр. Я Расулуллаһ, арабызда байлар бар. Алар ди, шушы байлык булган байлыклары булу сәбәпле бөтен савапларны алып бетерәләр үзләренә ди. Ягъни акчалары була торып, үзләренең ихтыяҗларына артык калган акчаларын инфак итәләр, Аллаһ юлында тапшыралар. Күп итеп Аллаһ юлында чыгаралар. Гумар радияллаһу анһу ярты байлыгын бирде, Абу Бакр радияллаһу анһу тулысынча тапшырды. Сахабалар күпме хезмәт кылдылар динебездә акча таратулары белән, инде шушы ярдәм итү матди яктан. Алар ди бөтен савапларны алып бетерәләр. Алар безнең кебек бит инде намаз да кылалар ди. Алар безнең кебек ураза тоталар, әмма байлыклары булу сәбәпләре тагын да күбрәк савапка ирешәләр. Без ни эшлик дип сорыйлар фәкыйрьләр. Пәйгамбәребез аларга әйтә: "Әллә сез уйлыйсызмы, шушы гына садака, башка Аллаһ Тәгалә сезгә башка юл садака эшләргә, таратырга юл бирмәдеме соң? Һәрбер тәсбих әйтүегез садака ди. Һәрбер тәхмид әлхәмдүлилләһ диюегез садакадыр ди. Һәрбер тәкбир Аллаһу акбар диюегез садакадыр ди." Шуңа күрә намаздан соң да укыйбыз боларны: Аллаһу субханаллаһи әлхәмдүлилләһи Аллаһу акбар, болар да садака. Һәм дә әле буның белән туктамый Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өстәп куя: хатыннарыгыз белән якынлык кылуыгыз да садакадыр ди. Хәләл булган хатыннарыгыз белән якынлык кылу садака. Хөрмәтле җәмәгать, шәригатьтә гаеп юк, шуңа бу мәсьәләне дә аңлатам. Хатыннар белән якынлык кылу, рөхсәт ителгән юл белән, бу садака шулай ук. Сәхабәләр аптырап сорыйлар: "Я Расулуллаһ, шәһвәт белән дә шушы садака булырмы?" ди. Ягъни шәһвәт кылуларыбыз, хатыннарыбыз белән якынлык кылу шушы да садакамыни ди. Ягъни булар каршы килеп әйтмиләр, белер өчен сорыйлар. Әлхәмдүлилләһ, сорап калдылар. Аларның соравы сәбәпле без дә бу җавапны беләбез хәзер. Бу да садакамыни? Ягъни рәхәтлек табып әле шәһвәт күрәбез, хатыныбыз белән якынлык кылабыз, бында да садака эшлибезмени соң дип сорыйлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Әллә ди кеше башка рөхсәт ителмәгән хатын белән зина кылып ди, харам эшләмиме ди? Харам алган кебек, шулай хатыны белән рөхсәт ителгән юл белән гамәл кылуында садака бардыр ди. Чынлап та зина кылу, хөрмәтле җәмәгать, олы бер гөнаһлардан. Бу теге онытылып кителү сәбәпләребез бар, теге кеше уйлана башлый, шайтан тиз вәсвәсә сала, шуңа күрә зинаның да бу олы бер гөнаһ икәнлеген онытмыйк. Теге шайтан төрле уй фикер бирергә мөмкин. Әй, ярар, зина кылыйм, кеше күрмәс, белмәс, таралмас буның хәбәре. Нәрсә инде зина кылырмын да тәүбә итермен дип, мондый уй фикерләрне шайтан салырга мөмкин. Әмма бу инде безнең ислам дөньясын, дәүләтебезне тармата торган бер мәсьәләләрдән, гаиләләрне боза торган бөек бер мәсьәләләрдән. Хөрмәтле дин кардәшләрем, онытмагыз, шәр'i шәриат хөкем итә торган дәүләттә зина кылучыга өйләнмәгән булса 100 тапкыр камчы белән сугу каралган. Өйләнгәнлекне кичергән кеше өчен, ягъни өйләнгән яки өйләнеп тә аерылган кеше зина кылса, шәриат буенча ул кешене чокырга бастыралар һәм дә бөтен кеше таш белән аны ата, шушы таш белән бәреп үтергәнчегә кадәр. Шушындый мәсьәләләр шәриатта каралган. Ягъни бу зинаның нинди кабахат гамәл икәнен аңлар өчен, нинди түбән дәрәҗәдәге гөнаһ икәнлеге хакында. Әйе, бүгенге көндә бу хөкем монда сөрелмәсә дә, шәриат хөкеме булмаса да, әмма буны әйтеп китәм ни өчен, аңлар өчен нинди пычрак гамәл. Шушы гамәл таралмасын өчен кешеләр каршында раслана икән, зина кылучыны камчы белән сукканнар, таш белән бәреп үтерелү каралган. Моның хикмәтләре күп, зина таралмасын, башкалар куркып торсыннар шушы гөнаһны кылыр өчен. Бүгенге көндә бер гадәттәге бер әйбер кебек әйләнеп бетте. Алла сакласын, хөрмәтле җәмәгать, тыелыйк бу әйберләрдән. Уй фикерләргә шайтанга юл ачмыйк. Вала тaqрабу зина. Аллаһ Тәгалә әйтә, зинага якынлашмагыз ди. Зина кылмагыз дими Аллаһ Тәгалә. Зинага якын да килмәгез ди. Зинага якын китерә торган әйбер гамәлләрдән ерак булыгыз ди. Аллаһ Тәгалә һәммәбезне шушы гамәлләрдән сакласын. Һәм дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә инде һәммәбезгә матди яктанмы, гамәли яктанмы, изгелекләребез кылып, инде күп кенә садакалар кылырга, садака тапшырырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйплардан кылсын. Коръәнне укырга, Коръәнне хаккы илә, тәҗвид белән, тәалим белән һәрберебезгә укырга насыйплардан әйләсен. Инде һәрберебезгә инде булдырган кадәр Коръәнне ятлап, хәтта ки тулысынча ятлап чыгарга насыйп вә мияссәр әйләсен.